بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hurmatli din qardaşlarım Allah'ın rahmeti bilen mana bugün indi biz 17-nji Ramazan gününde sizin bilen şaraşabız. Allah subhanahu wa taala şuşa şaraşularыбызны hayırlı hem bereketli kılsaydı. Bugün tefsir aldından silep gidesi tema ol da bulsa zikir. Allah'ını iske alı. Biz onu işitemiz, Müslüman kişi Allah Teala'nı zikir etirge tiyişti. Hamuş naptağın şulay. Müslüman kişi Allah Teala'nı zikir etirge tiyiş. Nerse ol zikir? Yani Allah'ını iske alı. Ham Allah Teala'nı niçik iske alı? Peygamberimiz öğretken sözler bilen. Allah Teala Kur'an'da öğretken sözler bilen. Yani Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber deyip eytum. Bunlar barsa dağın Allah'ını iske alı. Şulay yok Estağfirullah deyip eytum. Yaki Peygamberimizge salavat eytum. Bunlar bütün südagın zikir. Ayinde in ola zikir ol Kur'an oku. Kur'an oku çünkü Allah Teala'nın sözün oku ol dağın zikirden sanala. Hem şulay yok unutmaska kirek, hem bik mühim, min Allah nasip etse, iske alıp getirmen Kur'an ayetlerin, Peygamberimizin hadislerin zikir boyunca, bik mühim iske tuturga kirek, ol da bulsa namaz, in ola zikir. Ve la zikrullahi ekber, in ola zikir ol namaz. Allah Teala Musa aleyhisselam bilen, Musa aleyhisselam bilen indeşkeş, aqimis salate li zikri deyip eytti. Namazını turğuz, meni zikir etirşin deyip eytti. Şuna görem, koy bir kişi, koy bir Subhanallah'ını köpme etsen, Elhamdülillah köpme etsen, günahların yoğula, şul cennetke kirgese, cennetke alıp kiratağın gameller deyip eytkeş, koy bir kişi uylarga mümkün, qaran namaz okumasam dağın cennetke kirip bulayken deyip. Yok, olay tügül. Namaz ol in olu zikir. Namazdan da üstün zikir bula almay. Allah'ını Subhanallah deyip, Elhamdülillah deyip eytu, ol indi üsteme Allah Teala'ya yakınayım. Şuşuna in birinci iste tuturga kirek. İn olu zikir ol namaz. Ondan kala şulay yok şuşu zikirge kire din boyunca yaşav. Allah'ın farzlarını ötev. Haramlardan tıyılı. Bular dağın in olu zikirlerden sanala. G'ilim alu, in olu zikirlerden sanala. G'ilim iranu, g'ilim iratu, şulay yok zikirlerden sanala. Ayinde eğer dağın biz Subhanallah, Elhamdülillah deyip eytken zikirlerge kilgende. Elbette onun dağın ahamiyeti bek zor. Allah Teala Kur'an'da bizge emir etem. Ya eyyuhallezine amenu zkurullaha zikran kathira. İman getirişi bendeler Allah'ını kubitip iske alağız demeydi. Yani ko'ngilinde her daim Allah'ını iske alı. Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah deyip zikreydim. Allah Teala ayta fezkuruni ezkurkum. Veşkuruli ve la tekfurun. Fezkuruni. Meni iske alağız dey. Min sizni iske alarmın. Mena şükretigiz, küfürlük kılmağız demeydi. Yani Allah Teala cevap eytem. Eğer degin siz Allah'ını köp iske alsağız, min degin sizni iske alam demeydi. Anlar Allah Teala maqtı mesela onu iske alışlarını. اَلَّذ۪ينِ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ Allah Teala'nı alar iske alalar, baskan kilir, oturgan kilir, yatkan kilir. Yani Allah'ını iske alıp bulan her daim. Her daim. Yatkan vakitte de, oturgan vakitte de Allah Teala'nı iske alıp bulan. Anlar Allah Teala eytem: Ya eyyuhallezine amenu la tulhikum amwalukum ve la evladukum an zikrillah. İman getirişi bendeler, sizin mallarınız, balalarınız Allah'ını iske aludan sizni kumoşu olamasın demeydi. Yani minamında elbette Allah'ını iske aluda söz bara gıybedet turunda. Namaz şekilli gıybedet turunda söz bara.
Кеше дөньяга алданып, малга алданып, балага алданып, минем бала карыйсы бар, минем малымны карыйсы бар дип намазын калдыра күрмәсен. Гыйбадәтен калдыра күрмәсен. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безгә шуны искә төшерә. Кем шулай эшләсә дип әйтә, ягъни дөньяга алданып, балага алданып, Аллаһның гыйбадәтен, Аллаһка гыйбадәтне калдырса, алар үкенештә булышлар дип әйтә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне өндәде Аллаһны искә алырга. Ягъни теле белән Аллаһны искә алган кеше намаз укымыйча калмый. Ул намазындагын укый, һәм ул Аллаһны дагы искә ала. Чөнки кеше бер нәрсәне яратса, ул аның турында гел сөйли. Мәсәлән, балыкчылар, алар гел балык турында сөйлиләр, балык тоту турында сөйлиләр. Яки башка төрле нәрсә яратучылар, алар шул, яки спорт яратучылар гел спорт турында, футбол турында сөйләшәләр. Ә менә Аллаһ Тәгаләне яратучылар, алар гыйлем турында, зикр турында, Аллаһ Тәгаләне искә алалар һәм һәр вакытны шушыга игътибар итәләр. Пәйгамбәрбезнең бер хадисендә килә, сезгә хәбәр итимме дип әйтә. Иң яхшы гамәлләр турында. Сезнең патшагыз, ягъни Аллаһ каршында иң саф, пак, яхшы гамәл турында. Ул гамәлләр сезнең дәрәҗәләрегезне арттырачак. Һәм алар алтын һәм көмеш садака бирүдән дә хәерлерәк. Нәрсә дип әйткәч, Пәйгамбәрбез әйтә: Зикруллаһи Тәгалә. Аллаһны искә алу дип әйтә. Ягъни зикр әйтү. Шушы олы дәрәҗәгә җиткерә икән. Ягъни кеше малдан садака бирүдән дә хәерлерәк дигәнгә керә. Шуның өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына ярлы сахабалар килгәч, Я Раббыбыз Аллаһ, без дип әйтә, бай сахабалар безне узды ди. Безне узды дип әйтә алар. Алар безнең шикелле урза тоталар, безнең шикелле намаз укыйлар. Ләкин алар акчаларыннан садака бирәләр, ә без бирә алмыйбыз, чөнки безнеке юк дип әйтә. Шуннан соң Пәйгамбәрбез аларга зикр әйтергә куша. Намаздан соң 33 тапкыр Субханаллах, 33 тапкыр Әлхәмдүлилләh, 33 тапкыр Аллаһу акбар, һәм ла илаха илляллаһ вахдаху ла шарика лах, лахул мульк ва лахул хамд ва хува ала кулли шайин кадир. Белән бетерәгә. Менә шушы, ягъни садака бирә алмыйбыз дип әйткәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аларга зикр кушты. Ягъни зикр әйтү ул садака бирү шикелле. Аллаһ Тәгалә Кудси хадистә, ягъни Пәйгамбәрбез әйтә, Аллаһ Тәгалә әйтә ди. Ягъни Кудси хадис, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ана инда занни абди би." Бәндә минем турында ничек уйлый, мин аңар шулай ди. Ягъни кеше Аллаһ турында начар уйласа, Аллаһ Тәгалә аңар начарлык, ягъни аның тормышы шулай була. Әгәр дә Аллаһ турында яхшы уйласан, ягъни мусульман кеше шуңа күрә булырга тиеш анда өмет дигән нәрсә. Оптимист булырга тиеш. Эшләрне яхшыга юрарга тиеш. Шуңа күрә динебездә тыелган төрле ырымнарга шану. Карап песи чыгып китсә, эш унмый икән, буш чиләкле, каршыңа буш чиләкле хатын чыраса, эш унмый икән дип, андый ырымнарга шану динебездә тыелган. Яки ниндидер ат дагасы кую мәсәлән, яки башка төрле әйберләр кую динебездә тыелган. Ни өчен? Чөнки ул кешене начар уйга алып бара. Булай булса булай икән, булай булса булай икән дип. Юк, мусульман кеше әгәр дәгән бер эшне башлый икән, ул бисмилла әйтә. Аллаһ исеме белән. Һәм Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләп, Аллаһ турында яхшы уйлап башлый. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Минем турында ничек уйласагыз, мин сезгә шулай ди. Ва ана магаху иза закарани." Һәм мин аның белән ди, әгәр дәгән ул мине искә алса ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә, бәндә белән дип әйтә. Мин бәндә белән, әгәр дәгән ул мине искә алса ди.
فَإِنْ ذَكَرَنِ فِي نَفْسِهِ ذَكَرْتُهُ فِي نَفْسِهِ. Әгәр дә ул үз эчендә мине искә ала икән, субханаллаһ, әлхәмдүлилләһ, үз эчендә искә ала икән, мин дә аны үз эчемдә искә алам ди. وَإِنْ ذَكَرَنِ فِي مَلَئٍ ذَكَرْتُهُ فِي مَلَئٍ خَيْرًا مِنْهُمْ. Әгәр дә кешеләр янында искә алсам, кешеләргә иштирлек итеп, мәсәлән, яки бергә Коръан укыйлар, гыйлем алалар, гыйлем өйрәнәләр, бергә Коръанны укышалар, ширатлашып укыйлар, карап баралар, Аллаһны искә алалар алар. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин хәерлерәк җирдә искә алырмын ди. Ягъни фәрештәләр янында ул кешене искә алырмын дип әйтә. Аннары шул хадистә Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дәген ул миңа бер сөям якынайса, мин аңар бер терсәк якынаермын. Әгәр дәген бер терсәк якынайса, мин аңар бер кул якынаермын. Әгәр дәген минем янга җияүләп килсә, мин аңар йөгереп килермен. Ягъни аның мәгънәсе, Адәм баласы беренче адымны атлый икән, Аллаһ Тәгалә аңар күбрәк якыная. Әгәр дәген ул әзгенә генә якыная икән, Аллаһ күбрәк якынаясын икән, Аллаһ Тәгалә тагы дагын күбрәк сиңа үзенең рәхмәтен бирә. Тауфигын бирә. Сиңа шушы юлны якынайта. Шуның өчен иң беренче безнең үзебездән булырга тиешле. Үзебез беренче адымны атларга тиешле без. Әгәр дәген атласак, Аллаһ Тәгалә ярдәм итәчәк. Шуңа күрә һәр кеше фикерләргә уйларга тиешле. Бу дөнья бетәчәк. Бу дөнья бетәчәк. Кабергә куелганнан соң безгә бер нәрсә кирәк булмаячак. Анда якыннар да юк, балалар да юк, дуслар да юк. Акча, мал, мөлкәт дәген юк. Анда синең белән бергә кәфенлек булачак. Синең гауратыңны каплаган кәфенлек. Битте. Бүтән бер нәрсә дәген юк. Бер нәрсә дәген юк. Илля мәгәр бер әйбер бар, ул да булса синең гамәлләрең. Синең гамәлләрең бар. Нинди гамәлләр? Менә аларны син үзең хәзер әзерлисең. Үзең белән алып китә тагын гамәлләр, менә синең кабериңгә нәрсә бара? Изгелек барамы? Әлхәмдүлилләһ, әгәр дә изге гамәлләр барса. Әгәр дә башкасы икән, Аллаһ Тәгалә әйтә, әй бәндәләрем ди, иннама хия аъмалукум, бу дип әйтә сезнең гамәлләрегез ди, ухсиха лакум, мин аны сезгә санап барам ди, җыеп барам ди, язып барам ди. Фәмән ваҗада хайран фәльяхмадилләh. Кем шушы гамәлләр арасында яхшылыкны күрсә, әлхәмдүлилләh дип әйтсен ди. Әгәр дә ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Әгәр дә шул гамәлләр арасыннан башкасын күрсә, үзен гаепләсен дип әйтә. Бер кешене гаепли алмыйбыз. Ник син намаз укымадың? Кемне гаеплисең? Ник ураза тотмадың? Кемне гаеплисең? Ник закатыңны түләмәдең? Кемне гаепли аласың? Беләсең үзен, ни өчен намаз укымаганыңны. Kullu nefsin ala nefsihi basira. Вәләу алqa магазирах дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәр җаниясе бик яхшы белә дип әйтә. Үзенең гаибен бик яхшы белә ди кыямәт көнне. Һәр үзебез беләчәкбез. Ләкин кыямәт көнендә инде гадел хисап булачак. Анда инде үзгәртеп булмаячак. Кеше теләячәк, кире кайтсам иде дип. Аллаһ тәкәллә дип әйтә. Юк ди, алай булмаячак ди. Кире кайтып бу дөньяга изге гамәл кылып булмаячак. Эшләсәң, менә хәзер эшли аласың. Менә Аллаһ Тәгалә сиңа сәламәтлек бирде. Аллаһ Тәгалә сиңа вакыт бирде. Аллаһ Тәгалә сиңа гомер бирде. Эшләсәң, хәзер эшли аласың. Җәһәннәм әһелләре. Кыямәт көнендә җәһәннәмгә кергәннән соң Аллаһ Тәгаләдән сорыйлар. Я Раббыбыз, чыгар безне моннан ди. Авыр безгә. Чыгар безне моннан дип әйтәләр. Кайтыйк кире дөньяга, яхшылык кылыр идек, изгелек кылыр идек дип әйтәләр. Аллаһ Тәгалә әйтә: Мин сезгә
Fikirlәп карарга җитәрлек гомер бирмәдеммени? Сезгә илчеләр килмәдемени? Аңлатучылар килмәдемени дип әйтәчәк. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә аңлатучыларны җибәрә. Хәзерге вакытта бөтен мөмкинчелекләр бар динне өйрәнергә, гыйбрәт алырга, гамәл кылырга. Фақат кеше үзе, ягъни Аллаһка итагать итә икән, Аллаһның рәхмәте белән, әгәр дә итагатьсезлек итәсең икән, Аллаһның кеше үзе өчен үзе җавап бирә. Ягъни шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, уйлансак идек, фикерләсәк идек, бу дөнья мәңгелек түгел. Аллаһның әмерләрен үтәргә кирәк, һәм тыйганнарыннан тыелырга кирәк. Кайбер кеше Аллаһның кайбер әмерләрен үти ул, ә кайберләрен үтәми. Кайберләреннән тыела ул, кайберләреннән тыелмый. Юк, тырышырга кирәк. Әмерләрне үтәргә тыйганнардан тыелырга. Тырышырга кирәк. Үз-үзебезне мәҗбүр итәргә кирәк. Диндә катлаулы әйбер юк. Диндә үти алмаслык әйбер юк. Аллаһ Тәгалә безгә бер әмер йөкләгән икән, biz аны үти алабыз. Әгәр дә без берәр әйберне тыйган икән, без аннан тыела алабыз. Шуның өчен, хөрмәтле дин кардәшләрем, шушы Рамазан айларында фикерләсәк идек, уйласак идек. Һәм инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә зикр итеп, иншалла, киләсе тапшыруда шушы зикрләрнең фазилатларын дәвам иттербез. Чөнки бу бик мөһим мәсьәлә. Аллаһ Тәгаләне искә алып, зур әҗр савапларга ирешеп була. Һәр вакытны, һәр беребез Аллаһны күңелләребез белән искә алып, телләребез белән зикр итеп яшәсәк идек. Инде дәреснең икенче өлешендә гадәттәгечә без Коръән тәфсирләрен тукталабыз бит инде, Аллаһ насыйп итсә. Әлбәттә, Коръән иң зур бәрәкәт, Коръәнне аңлау, Коръән белән гамәл кылу кеше өчен иң кирәкле гамәл булып тора. Шуңа күрә, иншалла, Аллаһ Тәгалә гомер бирсә, шушы Коръәнгә игътибар итәргә кирәк. Шушы Коръән белән гамәл кылырга кирәк. Аны укырга, аны аңларга һәм шуның белән гамәл кылу һәрберебез өчен дә тиешле. Хөрмәтле дин кардәшләрем, менә бүген инде безнең Галак сүрәсе. Галак сүрәсе, ягъни оешкан кан дигән мәгънә бирә. Ни өчен? Галак чөнки ул шушы сүрәдә кулланыла. Галак дигән сүз бу сүрәдә кулланыла. Кайберләр Иқра дип тәген атыйлар аны. Бу Галак сүрәсе шушы сүрәдә кулланыла бу сүз. Оешкан кан. Һәм бу сүрә иң беренче ингән сүрәләрнең берсе булып тора. Ягъни хәтта иң беренче, ягъни менә бу сүрәнең иң беренче 5 аяты пәйгамбәребезгә иң беренче ингән аятлар. Аның кыскача гына тарихын сөйләп китәм. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга 40 яшь тулгач, ул Мәккә мөшрикләренең путларга гыйбадәт кылып ятканнарын теләми иде, яратмый иде, күңеле белән инкар итә иде. 40 яшь тулгач, ул читләшә башлый. Хира исемле тауга барып, хәзер ул Нур тауы дип атала инде. Шундагы булган мәгарәгә менеп, ул мәгарәгә менсән, бөтен Мәккә каршыда күренеп тора. Шунда менеп, ул фикер йөртә иде. Аллаһ Тәгалә турында уйлый иде. Ягъни борчыла иде. Аңарчы 6 ай алдан Рамазан аенда менә Коръән инде бит инде, Рамазан аенда Коръән ингән. Аңарчы 6 ай алдан пәйгамбәребезгә төшләр керә башлый. Һәм ул төшләр раст төшләр була. Төнне күрсә, иртә белән шул була. Төнне төш күрә икән, иртә белән шул әйбер була таган була. Бу раст төшләр. Туры килә таган була. Аннары читләшә, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шул үзе белән риза ала таган була. Берничә көннәр атна буе шунда турып кайта таган була. Көннәрдән бер көнне, бер кичәдә, Рамазан кичәсендә, шул пәйгамбәрбез шул мәгарәдә булганда, аның янына Җабраил фәрештә килә.
Һәм ул аңар әйтә, укы дип әйтә. Пәйгамбәрбез укый белми торган була. Укый да яза да белми торган була. Коръәндә Аллаһ Тәгалә Анкабут сүрәсендә әйтә, без махсус рәвештә сине укый һәм язмый белми торган иттек ди, башкалар әйтмәсеннәр өчен. Бу Коръәнне син башкалардан күчереп яздың дип әйтмәсеннәр өчен, син укый да яза да белмәдең дип әйтә. Һәм Пәйгамбәрбез чынлап та укый да яза да белми. Хәтта бер тарихта, анда бер сугышта килешү төзегәндә язган булалар Мухаммад Расулулла дип. Ягъни кул куер өчен Пәйгамбәрбезнең исеменә Мухаммад Расулулла, Мухаммад Аллаһның илчесе дип язалар. Шуннан мөшрикләр әйтәләр. Без Мухаммадны кабул итәбез ди, ләкин Расулулланы кабул итмибез ди. Аллаһның илчесе дип кабул итмибез ди. Битерегез моны диләр. Шуннан соң Пәйгамбәрбез әйтә, битерегез ди. Али радиллаһу анһу әйтә, юк, битермим ди. Расулуллах ди, ничек инде Расулуллахны битерим ди. Шуннан Пәйгамбәрбез күрсәтегез, кая ул язылган ди. Күрсәтәләр һәм шул җирне Пәйгамбәрбез үз кулы белән үзе битерә. Ягъни нәрсәгә әйтәсем килә, Пәйгамбәрбез укый да, яза да белмәде. Һәм бу аның өчен кимчелек түгел иде. Аның өчен кимчелек түгел иде, ул махсус Аллаһ Тәгалә шулай эшләде. Шулай эшләде, ә Пәйгамбәрбез үзе өндәде кешеләргә язарга һәм укырга өйрәтергә. Мәсәлән, Бадр сугышында әсирлеккә эләккән әсирләрне әйтте. Әгәр дә берегез 10 баланы язарга өйрәтсә, укырга язарга өйрәтсә, җибәрәм дип әйтте. Ягъни укый яза белгән әсирләр балаларны җыеп укырга язарга өйрәтәләр иде. Ягъни Пәйгамбәрбез өндәде укырга һәм язарга. Шуңа күрә динебез, әлхәмдүлилләһ, гыйлемгә бик зур игътибар итә. Һәм менә шушы вакытта Җабраил фәрештә укы дип әйткәч, Пәйгамбәрбез укый белмим ди, һәм ул аны кыса, ат иттереп кыса. Хәтта Пәйгамбәрбез әйтә, бик авыр хәлгә җиттем ди, аннары җибәрәм. Тагы укы дип әйтә, укый белмим дип әйтә, тагы бер кат кыса, каплый һәм кыса, укый белмим дип әйтә. 3 тапкыр кабатланганнан соң Җабраил алейхиссалам үзе укый. Иqra бисми раббикаллазии халак, халакал инсана мин алак. Иqra ва раббукал акрам, аллазии аллама бил калам, алламал инсана ма лам я'лам. Менә шушы беренче 5 аят иңе. Һәм Пәйгамбәрбезнең күңеленә кирип кала ул аятлар. Һәм Пәйгамбәрбез курка, Җабраил фәрештә китә, Пәйгамбәрбез курка. Өенә кайта, заммилуни, дассируни дип әйтә, каплагыз мине, каплагыз ди. Шуннан аны каплыйлар. Һәм Пәйгамбәрбез Хадиҗәгә нәрсә булганын сөйли. Шуннан соң Хадиҗә радиллаһу анха Пәйгамбәрбезнең хатыны борчылма дип әйтә. Борчылма ди. Аллаһ Тәгалә сине түбәнлеккә төшермәячәк. Аллаһ Тәгалә сине кимсетмәячәк. Чөнки син кешеләргә яхшылык кыласың, игелек кыласың, кунакларны кунак итәсең, авырлыкка төшкән кешеләргә ярдәм итәсең дип Пәйгамбәрбезне тынычландыра. Аннары Варака ибн Науфал исемле Хадиҗаның абыйсы, ягъни ике туган абыйсы янына баралар. Шуннан соң сөйләп биргәннән соң ул христиан динен белә торган була, үзе христиан динендә була. Ул вакытта инде Аллаһ Тәгаләдән ингән иң якын дин ул Насара дине, Гайса пәйгамбәр бит инде ахыргы пәйгамбәр. Шуннан әйтә, сиңа дип әйтә килгән ди, Мусага килгән шикелле фәрештә дип әйтә. Һәм әйтә, әгәр дә миндә көч-куәт булса, мин сиңа булышыр идем, кайчан синең кавымын сине куып чыгаралар бу шәһәрдән ди. Шуннан пәйгамбәр аптырап кала, нигә алар мине куырга тиешләрме дигәч, Варака әйтә, әйе дип әйтә, нинди генә пәйгамбәр килмәсен, аны кавымы, аны кудылар, ягъни инкар итеп кабул итмәделәр дип әйтә. Аннары менә шушыннан соң инде пәйгамбәрбезгә башка сүрәләрдәген иңә башлый. Менә бу иң беренче шушы 5 аят. Шушы 5 аятка тукталып китсәк, Аллаһ Тәгалә әйтә: Иqra бисми раббикаллазии халак. Пәйгамбәрбезгә мөрәҗәгать итә. Иqra дип әйтә. И Мухаммад, укы Коръәнне. Иqra. Ягъни галимнәр әйтәләр, менә безнең иң беренче иңгән аят укы дип башлана.
Yani şuna göre Müslüman kişi ukurga tiyişli. Uku bilen g'ilim alıp bula. Ukumuşu g'ilim alıp bulmay. Ukup kına g'ilim alıp bula. Şuna göre ukurga Allah Teala emriydi. İkra bismi rabbik. Allah ismi bilen, Rabbinin ismi bilen, bar nerseni yoktan var etüşü Allah'ın ismi bilen oku deydi. Yani Allah subhanahu ve taala o'zi ayta Rabbing deydi. Bismi rabbika. Bar etüşü, xalq qiluvchi Rabbing ismi bilen oku. Yani bil ey adam balası, ey Muhammed, senin Rabbin Allah, ul bütün nerseni yoktan bar etti. Ul bütün nerseni yoktan bar etti. Ul büyük zat, ul g'ibadat qilirga loyiqli zat. Şunun ismi bilen oku. Şuna göre bu Allah'ın ismin aytib Müslüman kişi her daim, her yaxşı işte Allah'ın ismini aytib. Bismillah deyip başlayır. Onun torunda biz indi söyledik. Bismillah torunda söylegan idik. Şuna göre biz her bir izgi işte, yaxşı işte Bismillah deyip aytamiz. Ham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun torunda hadislerde keldi. Qoysi mesela oşarganda, uyga kirganda, mescitga kirganda, kiyimni solganda Bismillah aytu sünnet amel bolup turar. Halaqal insana min alaq. İkinci ayette Allah Teala aytır. Adam balaların Allah Teala kişini bar etti, uyuşkan kandan deydi. Uyuşkan kan yani iki tamşı sudan mani bilen iki tamşı su diyarliginde tutaşkandan son onlar barlıkka kile uyuşkan kanıga. Yani mine bu dağın indi elbette i'cazda bulup tura Peygamberimiz vaktinde ali ondi tiren ana karnında nişiki bala usuğu turunda bilgili tugiliydi. Allah Teala Kur'an'da onun turunda aytdı. Yani kişini ayta ol uyuşkan kandan bar etti dey. Yani kişinin asılı iki tamçı su ham uyuşkan kan. Halaqa sözü ol asılda alıngan sülük, sülük mağnasında. Nişik sülük tenge yapışıp kala. Şula yok, kan uyuşkaş, ol ana karnına yapışıp kala. Yapışıp kala, ham şunda yapışıp üse, bala şunun bilen formirovatsa etleyin. Yani bala şunda üse. Ana karnında üse. Asılı şundan alıngan. Halaqa sözü, yani yapışıp kalı. Şul mağdadan alıngan. Anlar Allah Teala ayta İqra ve rabbukal akram. Oku, yangadan qabatlı, oku deyip ayta. Ve senin Rabbin Allah Teala bik hürmetli, aziz ve yumarttır deyip ayta. Yani Allah Teala ol yumart. Hamul şuluk vakitte güçlü hürmet iyesi degin. Allah subhanahu wa ta'ala. Şu büyük zat Allah Teala 4. ayette Allah Teala ayta "Ellezî alleme bil kalam." Ol şu yumart zat ol kalem bilen yazını öğretti deydi. Kalem öğretti deydi. Alleme bil kalem. Yazı kişinin en gerekli aybir yazı sanala. Alimler aytalar kalemler şev deydi. Birinci kalemni Allah Teala o'zi bar etdi. Hem bu dünyada nerse bula bütünisini yazıra koştu. Bu en birinci bar etken kalem. Takdirini Levh-ul Mahfuz'da yazdıp koydu. İkinci kalem ol ferişteler kolundağı kalem deydiler. Ferişteler bizning amellerini yazıp baralar. Üçüncü kalem ol kişi kolundağı kalem. Yani kişi mağlumatını tirkab bara. Eğer de mağlumatlar tirkelmesem yazılmagan bulsa köp ilimler yuğalır idi. Şu ilimler tirkelü sebeple ol saklana. Hatta mine bu misal için biz sizge hazır online YouTube kanalından tapşırı yazdırabız. Ol dağın kaleminin bir revuşuna kire.
Ни өчен? Чөнки ул саклап калдыра. Һәрбер саклап калган әйбер ул калам дип атала. Шуңа пәйгамбәребезнең шундый хадисе бар: ахыр заман алдыннан калам таралыр дип әйтә. Калам таралыр ди. Ягъни менә бу калам таралуның мәгънәсе ул язылып бару. Bütün нәрсә теркәлеп бару. Безнең сөйләшүләр язылса, видеога языла. Ягъни компьютер яздырып бара. Күпме кагазларга күпме нәрсә языла. Ягъни бу бик каты күбәйде. Китаплар бастыру дисемме? Булар бөтенесеннән таралды һәм күбәйде. Менә бу ахыр заман галәмәтләренең берсе булып тора. Ягъни без инде ахыр заманга якынайып киләбез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Адам баласын өйрәтте. Һәм шулай ук иң беренче Адам галейһиссаламны өйрәтте. Bütün исемнәрне өйрәтте Адам галейһиссаламга. Ягъни иң беренче өйрәтүче Адам галейһиссалам. Һәм инде кеше шу Адамдан алып, кеше шушы калам белән язып өйрәнде. Аннары 5-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Алламал инсана ма лам я'лам." Кешегә өйрәтте белмәгән. Аллаһ Тәгалә белмәгән нәрсәләрне өйрәтте дип әйтә. "Алламал инсана ма лам я'лам." Кешегә өйрәтте. Ягъни без белмидек. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ул сезне ана карыннарыгыздан чыгарды ди, сез бер нәрсә белмидегез" дип әйтә. Сез бер нәрсә белмидегез ди. Һәм сезгә күз бирде, колак бирде, күңел бирде. Ягъни кеше күрә, ишетә, укый, өйрәнә, шуның белән ул белмәгән әйберләрне өйрәнә. Аллаһ Тәгалә күңелгә сала. Галимнәр ачышлар ясыйлар. Аллаһ Тәгалә шуның белән өйрәтә. Ягъни белмәгән әйберләрне Аллаһ Тәгалә өйрәтә. Гыйлем. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә өйрәтте, ләкин Аллаһ Тәгалә үзенең законнарын куйды. Ул гыйлемне дөрес кулланырга, кеше файдасына, кеше маслихатына кулланырга, зыянга түгел, кешене дөньяны җимерүгә түгел. Шуңа күрә, әлбәттә, анда инде ул гыйлемне дәген дөрес итеп кулланылырга тиешле. Һәм менә без шушы беренче 5 аяттан, хөрмәтле дин кардәшләрем, нәрсәне аңлыйбыз? Без аңлыйбыз гыйлемнең әһәмиятен. Гыйлем теркәлеп баруның әһәмиятен. Һәм ул гыйлемне Аллаһ Тәгалә бирә. Әгәр дәген кеше тырыша икән, укый икән, кеше гыйлемгә ирешә. Ягъни укуның әһәмиятен. Укып, өйрәнеп була, төрле максатларга ирешергә, файдалы максатларга ирешергә, белмәгән әйберләрне белергә, һәм иң беренче урында, әлбәттә, ул да булса, дини гыйлемне өйрәнү беренче урында тора. Чөнки без инде мәктәпләрдә беренче класстан алып, дөньяви фәнне күп өйрәнәбез. Дөнья безгә бик күп бирелә. Әмма ләкин кеше тормышы өчен көндәлек кирәк булган дин гыйлеме ул мәҗбүр итеп укытылмый. Фақат кеше теләсә генә өйрәнә. Инде без үзебезнең гыйлемебезне Аллаһ Тәгаләгә ничек итеп дөрес гыйбадәт кылуыбызны өйрәнергә, укырга тиешлебез. Менә шушы Коръәннең иң беренче ингән аятларыннан шушы нәрсәләр аңлашыла. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә барчаларыбызга файдалы гыйлемнәр алып, һәм шул гыйлемнәр белән изге гамәлләр кылып яшәргә насыйп әйләсә иде. Һәм инде сүрәнең калган өлешләрен иншалла киләсе тапшыруда дәвам итәрбез. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.